Жыл сайын дерлік су кірі иден астына. Bütün әйбірлер, ондағы қышқа әзірленген әйбірлер bütün нәрсе жүзіп жүр. Әхәт Сафиуллин мұның сәбәбін йорты янәшәсендәге канауға қар тулудан күрәм. Бистәләрдә қар шитке шығарылмый, як-якка иелә. Бездә су ага торган канауга иттірәләр ди. Бүтінсін үйі бараларына шул қарау үстіне. Нәтижеде былтыр бик қаты су басы тығылғаш, су ақмай. Мәне шу урамдағы бірнеше йортны бақша бойынша басты. Биылда шу қабатланыр деп қорқап енді. Яз җитүгә урман һәм тау башларындагы кар сулары эреп, менә шушында Киндерсу елгасына агып төшә. Әлегә елгада суның биеклеге зур түгел, әмма чаралар күрелмәгән очракта инде берничә атнадан елга ярларыннан ташып, якын тирәдәге йортларны су басырга мөмкин. Я уже можно селез живу и Монда 10 елдан артык яшим. Кайбер елларда бигрәк тә куркыныч була. Без хәзер басып торган юл урынында гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре көймә белән йөзеп йөри иде. Бу бистәнең иң тәбәнәк урыны. Әки Казандагы яз җиткәч су баса торган бистәләрнең берсе генә. Төрле елларда башкаланың 14 бистәсендәге йортларга су кергәне бар. Аларның күбесе елга буенда урнашкан. Шуңа су басулар нигездә елга ярларыннан чыгу белән бәйле. Быел чарасын алдан күрергә булганнар. Мы осенью уже начали работы по рекам. Елгалар буенча эшне күздән башлады. 40 чакрым ара чүп-чардан, ауган агачлардан чистартылды. Хәзер елга гына түгел, су агучы канауларны чистарта башладык. Тыгылган урыннарны чистартырга махсус техника әзер торачак. Соңгы елларда Татарстанның 33 районының 200дән артык авылы су басу куркынышы булган урыннар исемлегендә иде. Гадәттә бу һава торышы кисәк үзгәреп, кар сулары җиргә сеңәргә өлгермәү белән бәйле. Быел исә яз салмак кына килә, җирдәге туңда калын түгел ди белгечләр. Кыш башланганда туфрак бик катып өлгермәгән. Хәзерге вакытта туң 30 см тирәсе генә. Бу февраль ахыры өчен аз. Кар калынлыгы гадәти күрсәткечләрдән 15 см биегрәк булуны да исәпкә алырга кирәк диләр. Климатическая весна уже пришла, так как Хәзер климат буенча яз килде дип санала, чөнки озак вакыт температура 0-дан югары тора. Быел каршыннан да күп, әмма бу су басуга йогынты ясаучы бердән-бер фактор түгел. Язның нинди тизлек белән килүе дә мөһим. Төбәккә яз кискен килсә куркыныч булыр иде. Тик якын көннәрдә көндез 0 градус тирәсе, төнлә минус торачак. Шуңа кар озак риячәк. Соңгы 30 елда Татарстанда март салкын булмаган. Быелда чагыштырмача җылы булачак ди галимнәр. Әлегә кар кайчан эреп бетәчәген фаразларга кыен, әмма елгаларда без апрель башында гына китәчәк диләр. Рания Абдрахманова, Гаделмин Дубаев, Яңа гасыр каналы.